Мен Лапицкая Анастасия, Федотовка мәктәбенең 9-нчы сыйныф укучысы. Сезгә Муса Җәлилнең имән шигырен тәкъдим итәм. Юл чатында ялгыз гына үсеп утыра бер карт имән. Тирә-ягы яшел чирәм, ботаклары җиргә тигән. Таң җилләре җилфер-җилфер, җилфердәтә яфракларын. Имән җырлый искә төшереп, шаулап үскән яшь чакларын. 1000 ел элек кемдер монда җир казыган, тир тамызган һәм беренче кат имәннең яшәү иртәсен кабызган. Кем дә белми ул кешене, икенчеме, бакчачымы, яшеллек һәм хәят сөйгән, батыр хезмәт патшасымы. Кем булса да туфрагында җир саклаган аның тирен, һәм карт имән гомере белән бүләкләгән бу эш ирен. Һәр көн юлдан дистәләгән юлчы уза, тузан туза, һәм һәр юлчы моңлы җырчы имән җырын тыңлап уза. Җилле көнне юлчыларны имән саклый җил яңгырдан, җилле көнне юлчыларны яшел чуклы юрганыннан. Күләгәсе ял иттерә кырда эшләп арганнарны, кавыштыра айлы кичтә яшерен утта янганнарны. Юл күрсәтә адашканга, имән кышкы бураннарда, җәен татлы дымын эшерә кырда урак урганнарга. Бәхетле син, ерак илдәш, хезмәтеңә мин баш иям. Һәйкәл булып яшьлегеңә үскән монда бу карт имән. Җирдә кеше торса торсын, әзе калсын тирән булып, үзе үлсә, эше калсын. 1000 яшәрлек имән булып.